Düşüne başlayınız. Rahmat sizге. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı gün. Muhterem Rüstem Nurғалиұлы, din kardeşlerimiz, Milli Turmuş hem din 3-cü Bütün Россия Татар din әһелләре форумының пленар отырышын açıp җибәрергә рөхсәт итегез. Bugün bizning bilan birga Tatariston Respublikasi raisi Rüstem Nurғалиұлы Меңнеханов, hem bizning o'tirishda hukumat a'zolari, davlat sovet deputatlari, Butun dunyo Tatar kongressining Milliy shura a'zolari, massa ko'lam ma'lumot choralari vakillari da qatnasha. 13-cü Bütün Россия Tatar din әһелләре forumuna ishida elimizning 77 төбәгеннән 1000 delegat qatnaша. Eng zo'r delegat Башкортстан Республикасыннан. Eng өлкән делегат Чувашияның 88 яшьлек Сәйзада Хәзрәт Гимаев һәм иң яшь делегат Рязань өлкәсеннән 17 яшьлек Җафар Хәзрәт Борһанов. Пленар отырыш онлайн рәвештә Татар информ порталында һәм Бөтен дөнья Татар конгрессының рәсми сайтында да күрсәтелә. Аллаһка шөкер, узган ел Идел буе Болгар дәүләтенә исламның кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган күп санлы чаралар узды. Алар Россия лидеры Владимир Владимирович Путин фәрманы нигезендә уздырылды. Бу дата халкыбызның никадәр улуг тарихлы булуын тагын бер кат бөтен дөньяда күрсәтте һәм раслады. Россия мөселманнарын берләштерүгә, илнең мөселман халыкларының традицион кыйммәтләрен танытуга ярдәм итте. Шушы олуг мирасның дәвамы буларак һәм бүгенге вазгыятьтә ислам илләре белән хезмәттәшлекне киңәйтү йөзеннән моңа хәтле Казанда уздырылган Казан саммит